Менә минем күзләрем, кайда минем борыным, менә минем борыным. Bu jir dərsi түгел, татар теле укучыларына җәлеп итү һәм белемне сеңдерү өчен төрле алымнар кулланам ди Эльвира Маркова. Мисал өчен, беренче сыйныф укучыларына кешенең тән төзелешен аңлату кыен, ә менә җир ярдәмендә сабыйлар аны ансат кына үзләштерә. Кыскасы, дәрес җырлап бара. Оқытушы бирә бер кызыклы ситуация. Мәсәлән, син ит ашамыйсың, син вегетариан һәм синең кесәңдә 300 тәңкәң бар. Шушы менюга карап, син диалог төзергә тиеш. Эльвира Маркова кебек алдынгы карашлы мөгаллимнәр бүген Казанның 11 дип аталучы лицейда татар тел укытучылары белән тәҗрибә уртаклашты. Балада кызыксыну уятып дәрес үткәрсәң 45 минут сизелми дә үтеп китә дип чараны оештыручы Рашат Якупов. Ул хезмәттәшләре белән сәлам дип аталучы дәреслек булдырган. Яңа өйрәнгән сүзләрен тактада язып чыгабыз, тулысынча балалар үзләре язып чыга шуны һәм шуннан соң ике баланы чыгарып, аларның кулларына шундый кагаздан ясалган мөхаббәт тоттырам мин. Һәм ул сүзнең турыша тәрҗемәсен әйтәм. Балаларның максаты татарча булган сүзне тиз генә табып, беренче булып аңа теге чебенгә кебек сугарга инде. Бүгенге көндә укытучы балаларга кызыклы мәгълүмат җиткерү өчен укучылар алдында оста биюче, җырчы, хәтта ашсу устасы да булырга тиеш. Мисал өчен, сәлам дип исемләнгән әлеге дәреснең менә шушы битенә генә игътибар итсәк тә, рәсемдә менә шундый мәгънәле сүрәт тасвирланган. Әбисе оныгы белән чәй ичеп утыра, табында милли ризыклар: чәкчәк, учпочмак, кыстыбый һәм бәлеш. Иң мөһиме, әлеге шигъри юллар аша балалар әлеге ризыкларны әзерләгәндә он, сөт, йомырка, бал кебек кирәкле әйберләрнең кулланылуын да истә калдырачак. Татар телен өйрәтү буенча семинарга Казанның барлык мәктәпләреннән укытучылар җыелган. Әлеге чара туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңайыннан үткәрелә. Мәгарифне без төптән әлеге вазгыятьтә үзгәртә алмыйбыз, ләкин әкрен-әкрен адымнар белән, кичкенә адымнар белән генә үзебезнең кулдан килгәнчә нәрсәдер эшләргә тырышу бу безнең. Телне укытуда инглизләр методикасына зур игътибар бирәләр, чөнки ул дөньяда иң алдынгы система булып санала. Кызыклы, көчле, кызык спикерлар табы безнең укытучыларыбызга алар бүген чыннан да файдалы булыр дип ышанабыз. Шундый максаттагы 3 семинар узачак. Чираттагысы декабрьгә билгеләнгән. Чикләүләр белән бәйле рәвештә шыгрым тулы заллар җыеп булмый, ләкин белем һәм тәҗрибә туплау өчен киртәләр юк. Монда килә алмаган мөгаллимнәр бу семинарларның видео язмасын карыйлар. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.